Hayırlı сәгатьтә, хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Барчагызны да ямьле яз мизгеле белән тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Абдулла авылында матур гомер кичерүче Филүзә Гаяз кызы Габдрахмановага багышлана. Нәк бүген безнең гаиләбездә зур тантана. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез, апабыз Филүзә Гаяз кызы Габдрахманова гомер үренең күркәм бәйрәмен 65 яшен билгели. Без аның якыннары бергә җыелып, матур юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Кадерле безгә озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең кадерлебез гаиләсе өчен үрнәкле, хәстәрлекле, ягымлы әни һәм нәнәй. Бер туган энекәшләре өчен әни урынына калган изге күңелле, олы йөрәкле әни һәм апа ул. Абдулла авылының иң асыл, иң уңган егете, тормыш иптәше җизнәбез, кодабыз, Фәндәт Гариф улы белән күпләргә үрнәк булып гөрләтеп дөнья көтәләр. 3 баһадир улларына бу дөньяда яшәү бәхете биреп, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, башлы, күзле иттеләр. Бүген 5 оныклары өчен җан атып яшиләр. Рәхмәт сезгә, әти-әниебез, безне җил давылдан, яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез өчен, белем биргәнегез өчен, бүген дә ярдәмегездән ташламаганыгыз өчен, безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен, безне һәрчак кочак җәеп каршы алып, акыллы, төпле киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен мең рәхмәт сезгә. Безнең кадерлебезнең кулларыннан гөлләр тама. Пешергән ризыклары телеңне йотарлык, ашап туйгысыз бик тәмле була. Бәйләгән, чиккән әйберләре, йорт ихата тутырып үстергән гөл чәчкәләре күзләрнең явын ала. Бәйләгән шәлләре, кофталары, чиккән картиналары һәм башка күз нурларын түгеп эшләгән берсеннән-берсе матур әйберләре белән күргәзмәләрдә дә катнашып, һәркемдә соклану тудыра. Без бәхетле бу дөньяда син булганга, син дә безнең белән бәхет нурларына кыйнап, ныклы сәламәтлеккә туеп, кайгы-хәсрәтләр күрмичә, әтиебез, җизнәбез, кодабыз, Фәндәт Гариф улы белән пар канатларыгызны тигез кагып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелекләрен күреп, кырган дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүеңне телибез. Син гомереңне безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Син, кадерлебез, безгә үрнәк булып, гомер юлларыннан атлыйсың. Җир йөзенең бөтен матурлыгын килә сиңа бүләк итәсе. Дөньядагы иң матур сүзләрнең иң җылысын сиңа әйтәсе. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә безнең өчен җирдә. Син иң изге һәм иң кадерле. Сине яратып, хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәндәт, балаларың Илдар, Илнур, Эльза, Илшат, Луиза, оныкларың Элина, Рамил, Илнар, Әминә, Мәдинә, энекәшләрең Раузил, Альмира, Марат, Франгиза, Рәзилә һәм аларның балалары һәм кода-кодагыйларың. Хөрмәтле Филүзә Гаяз кызы, истәлекле гомер бәйрәмегез белән без дә сезне тәбриклибез. Алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көне, һәр киче сезгә исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен. Якыннарыгызның кадер-хөрмәтләренә төренеп, озак бәхетле яшәгез.
сайын гөмür uza Qabatlanmay bir mizgilide Lakin keyiflerini düşürme Sağışlanma doğan gününde Sağışlanma doğan gününde Yıllarım olsa da Köngüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Yıllarım olsa da Köngüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Bu dünyanın madurluğunu küresin Yaşav birle bitbirgenden Seni hürmet edip bugün bize de Tebrikli biz doğan gününde Tebrikli biz doğan gününde Yıllarım olsa da Köngüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Yıllarım olsa da Köngüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünkü doğan günün Uzan yıllarını gayıpleme Doğru kile varsın körerge Şatlıklarga gömülüp yaşa